Австралия торнасы материктагы иң зур һәм матур кошларның берсе. Аның буе 1,5 метр. Канатларының җәелгән хәлдәге киңлеге 2 метр 20 сантиметр. Авырлыгы 7-8 килограмм. Томшыгы зур, муены нәзек һәм озын. Тәне зәңгәр су, яшькелт һәм соры төстәге каурыйлар белән капланган. Башының аскы өлеше кызыл төстә. Торнаның бу төре Австралиянең төче сулы сазлыкларында яши. Агач тамырлары, кыяклы үсентеләр, яфраклар, орлыклар белән туклана. Бака, кәлтә, кысла, моллюск, су буенда яшәүче төрле бөҗәкләр тота. Бу кош җылы якка очып китми. Материкның бер өлешеннән икенче өлешенә күчеп кенә йөри. Австралия торнасы бик тугры кош. Ул гомерендә бары бер тапкыр пар таба. Оясын сазлык буенда, ышык урында ясый. Гадәттә 2 йомырка сала. Әти торна белән әни торна йомыркалар өстендә чиратлашып утыра. Бер айдан йомыркалардан нәни торна балалары чыга. Алар соры йон белән капланган була. Авырлыклары 100 граммнан артмый. 5 атнадан кышчыкларның каурыйлары үсеп чыга. 3 айдан инде алар очарга иренә башлый. Әти торна белән әни торна балаларын 1 ел буе карый. Аннары мөстәкыйль тормышка чыгарып җибәрә. Австралия торнасының кыргый табигатьтә дошманнары күп түгел. Алар җирән төлке һәм кыргый дуңгыз. Җирән төлке торнаның үзенә һөҗүм итсә, кыргый дуңгыз аның төп ризыгын, кыяклы үсентеләрне күпләп ашый. Австралия торнасы кимеп бара торган төр буларак кызыл китапка кертелгән. Аны аулау катгый тыела.